Саба районы дигәч тә күз алдына иң элек Миннеханов фамилиясе килеп баса. Бу ил башы президент Рөстәм, республика юл хәрәкәте иминлеге дәүләт инспекциясы идарәсенең элеккеге башлыгы Рифкат, район башлыгы Рәис исемнәре белән бәйләнгәнлектән шулай. Саба районы илгә көнгә игелекле 3 ул үстергән төбәк ул. Алар РСФСРның һәм ТССРның ат казанган урманчысы, мактау билгесе һәм Октябрь революциясе ордены кавалеры Нургали белән балалар бакчасында тәрбияче Васига Миннехановларның уллары. Безнең алга таба сөйлисе сүзебез 3нче бала Рәис турында булыр. Саба муниципаль районы башлыгы, район советы рәисе, Бердәм Россия партиясы әгъзасы Миннеханов Рәис Нургали улы җирле үз идарә органнарында 22 ел эшли инде. Хезмәт биографиясын ул 1978 елда Саба леспромхозы эшчесе булып башлап җибәрә. Шуннан урман эше тармагында төрле баскычларга күтәрелеп, 1990 елда Саба урман хуҗалыгы директоры вазифасына билгеләнә. Алга таба узган еллар Рәис Миннеханов өчен көчле, энергиялы, нык ихтиярлы, җитәкче дәрәҗәсенә ирешү мәктәбе була. Зур тәҗрибәсен һәм оештыру сәләтен күздә тотып, 1999 елда аңа Саба районы администрациясе башлыгы посты тәкъдим ителә. Татарстанның беренче президенты Минтимер Шәймиевның теләктәшлеге белән тотына ул шушы олы эшкә. Минтимер Шәрипович бу эшкә үзен тәкъдим иткәннән соң, дөресен әйтергә кирәк, киләсәгә килмәгән иде. Урман хуҗалыгы белән бәйле булгач, авыл хуҗалыгы үзенчәлекле. Аннан соң ансыгына түгел, бар бит өлкән кешеләр, бар балалар, администрация уларның көндәлек тормышы буенча оештыру белән бәйле. Аның өчен бик күп белергә кирәк, белем кирәк. Миңа эшләгәннәргә бик авыр туры килде. Ул акча булмады, ул пенсиядан вакытында бирә алмадылар. Шулай булса да, безнең бик зур эшләр эшләнде, вакытта газлаштыру булды. Һәм бүтән эшләрдә эшләнде. Дөресен әйтергә кирәк, мин эши башлаган чорга Ходай бирде дип әйтергә кирәк. Республикабызның табышы булды. Республика буенча зур үзгәрешләр китте. Район башлыгының күп эшләрне үзенә хезмәт юнәлеше итеп алганга да инде менә 22 ел үтеп киткән. Һәм бу дәврдә ирешелгәннәр турында сөйләр сүзләр дә бик күп җыелган. Рәис Миннехановка район хуҗасы булып эшкә тотынган беренче көннәреннән үк бик ватан сугышында катнашкан кешеләрне, аларның тол хатыннарын торак белән тәэмин итү, мәктәпләр, балалар бакчалары, мәдәният йортларын, башка объектларны төзекләндерү, яңаларын төзү, ипотека төзелеше программасын тормышка ашыру, гражданнарны авария хәлендәге торак фондыннан күчерү буенча республика адреслы программасы кебек зур масштаблы программаларны нулдән диярлек башлап җибәргә, су белән тәэмин итү, газ кертү, юлларны төзекләндерү, яңаларын салу, проблемаларын хәл итәргә туры килә. Яңа объектлар төзү, промышленность, авыл хуҗалыгы өлкәләрендә яхшы күрсәткечләргә ирешү. Ул әлбәттә керем һәм яңа эш урыннары дигән сүз. Соңгы елларда ирешелгән уңышлар район башлыгы һәм аның командасының, хезмәт коллективларының, туган яклары язмышына битараф булмаган хезмәт сөючән сабалыларның уртак тырышлыгы нәтиҗәсе. Сабалыларның республика күләмендә үткәрелеп килүче бик күп төрле конкурсларда катнашып, алдынгы сафларда баруы, беренчелекне үз тизгеннәрендә нык тотуы, ул безнең район халкының армый-талмый эшләгәнен күрсәтеп торучы олуг казанышыбыз. Рәис Миннеханов район башлыгы буларак кече эшмәкәрлекне үстерү, авылда агробизнес булдыру буенча да нәтиҗәле эш алып баруга зур игътибар бирә. Бездә хәзер дистәләгән гаилә фермасы эшләп килә. Эш башлап җибәрүче фермерларга ярдәм итү һәм гаилә терлекчелек фермаларын үстерү программалары буенча миллиардлаган суммаларга грантлар алынып эшкә җигелә.
Шул ук вакытта меңләгән кеше бизнес предприятиесе һәм эшмәкәрләр эшчәнлеге ышанычлы адымнар белән алга бара. Хуҗалык итүнең кеше формаларына ярдәм күрсәтүнең нәтиҗәле төрләренең берсе халыкка субсидияләнүче кредитлар бирү. Саба районында Рәис Миннехановның теләктәшлеге белән бу юнәлеш аеруча отышлы шартларда гамәлгә ашырыла. Халык бу кредитларны бик теләп алып, торак шартларын яхшыртуга куллана. Нәтиҗәдә төбәгебез көннән-көн матурая, затлы, зауыклы йортлар төзелә. Алар хәтта аерым бер микрорайоннарны тәшкил итә. Бу инде үз чиратында күпмедер дәрәҗәдә халыкның яшәешен һәм районның үсеш икътисади халәтен чагылдыра. Рәис Нургали улы җитәкчелек иткән шушы 22 елда Саба районында башкарылган эшләрне санап чыгарга мөмкин түгел. Алар бихисап күп һәм булганнары янына яңалары өстәлеп тора. Сабаны нәрсә данлы итә дигәндә кайбер мөһимнәрен генә атап китик әле. Сабаның сәләтле балалар мәктәбе. Белемле, яшь буын районның киләчәге. Биредә укучы малайлар, кызлар фән белән тирәннән кызыксынучылар. Алар дөнья күләм олимпиадаларда катнашып, призлы урыннар яулыйлар. Шулай итеп, Саба тирән белемле, алдынгы карашлы алмаш буынны үзе тәрбияли. Хәрәкәттә бәрәкәт дигән әйбер бар. Ул безнең халкыбызның әйткән сүзе. Шулай итеп тормыш итәргә дә язсын. Рәис Миннехановның яратып куллана торган сүзе хәрәкәттә бәрәкәт, сәламәттәндә сәламәт акыл. Бездә спорт иң югары кимәлгә куелган. Район үзәгендә Олимп спорт мәктәбе, спорт мәдәният комплексы, бассейн, Саба арена, Аргамак картодромы, футбол кыры, чаңгы базасы, авыллардагы спорт мәйданчыклары, лесхозда Нарат боз сарае һәркем өчен ачык. Ел әйләнә халык җаны тарткан спорт төре белән шөгыльләнә. Бездә дөнья күләм, ил күләм паралимпия чемпионнары үсә, чыныгу ала. Саба урманнары, Нургали урманнары. Сабаны данлы итүче зур бер тармак. Саба урманчылыгы елына 12 миллион кеше үстереп, дөньяның яшел илен кайгырта. Рәис Нургали улының урман эше җанында, канында. Ул 1997 елдан Татарстан Республикасының ат казанган урманчысы исемен лаеклы йөртә. 2009 елда аңа Россия Федерациясының дәүләт бүләге 2нче дәрәҗә ватан алдындагы хезмәтләре өчен ордены бирелә. Саба авыл хуҗалыгы районы. Бездә сөт тә, ит тә мулдан җитештерелә. Кырларыннан ил табынын байытып, иген игелә. Заманның бу тармак өчен иң алдынгы технологияләре дә иң беренчеләрдән булып, бездә эшкә җигелә. Район башлыгының яңалыкка омтылып эшне оештыруы авыл хуҗалыгында үзен аеруча сиздерә. Ни дисәк тә, Рәис Миннеханов җир кешесе, табигать тарафдары. Ул әйләнә тирәбезне матурлау, кабатланмас итү өчен бик тырыша. Күрегез сез ямьле Саба яр буен, Сабаның үзәк урамнарын, оешма биләмәләрен. Гаҗәеп гөл бакча бит һәр кайсы. Һәм бу елның һәр фасылында шулай. Тир түгеп, көчен кызганмый эшләгән халык матур итеп ялда итә белергә тиеш ди район башлыгы. Һәм бу максаттан районыбыз күләмендә авыл җирлекләре, күмәк хуҗалыклар, предприятиеләр арасында төрледән-төрле мәдәни чаралар оештырылып килә. Тематик отчет концертлары, театр фестивальләре, календар бәйрәмнәр белән бәйле иҗади проектлар моның ачык мисалы. Рәис Нургали улы үзе сәхнәдә җырлап биеп йөрүчеләрдән түгел, ә менә спортта ул үз кеше. Чаңгычы, бадминтончы, футболчы, хоккейчы, узышчы. Җәмәгате Гөлсем ханым белән бик матур гаилә төзеп, парлы гомер юлыннан баралар.
Ике уллары Азат белән Нияз Миннехановлар нәселенең лаеклы дәвамчылары. Иң сөенечлесе онук та үсеп килә. Нәни Нургалигә бабасының исемен биреп, алар аңа зур өметләр баглыйлар. Киләчәктә яңа буын Нургали Миннеханов исеме горур яңгыравын тели алар. Саба 22 ел элек һәм бүгенге Саба. Айырманы чагыштыру кирәк тә түгел. Ул безнең күз алдыбызда. Чынбарлык үткән чорларга караганда нәтиҗәлерәк һәм зур тизлек белән үсеш кичерә. Гомумиләштереп әйтсәк, Саба аның авыллары яшәрә. Промышленность һәм авыл хуҗалыгы тармаклары ныгый. Шунлыктан районның икътисади хәле дә яхшыра. Һәр авылга асфальт юллар килә, мәктәпләр, балалар бакчалары, мәдәният йортлары, фельдшер-акушерлык пунктлары, ветеринария пунктлары төзелә. Яшь гаиләләрне тораклы итү мәсьәләсе дә игътибар үзәгендә. Татарстан Республикасы районнары арасында Саба төпле адымнар белән икътисади, иҗтимагый тормышын кайгыртып, көн күрешен яхшырта бара. Президентыбыз Рөстәм Миннехановның безнең төбәккә ихтирам белән каравы җитәкчеләребезнең катлаулы, әмма нәтиҗәле, дөрес сәясәт алып баруындадыр. Районыбыз тормышында булган һәр истәлекле вакыйганы билгеләп үткәндә, Рөстәм Нургали улы безнең Сабага килеп, сөенечләребез белән уртаклаша, башкарылган эшләребез белән таныша. Ни генә әйтсәк тә, кешеләре дә, аларның эшләре дә горурланырлык Саба якларының. Район башлыгы Рәис Миннеханов шушы тырыш, ачык күңелле, кунакчыл халкы белән 60 яшен түгәрәкләп туган көнен каршылый. Ир-атның тәмам өлгереп, хезмәтенең татлы җимешләрен татый торган җитлеккән чоры. Нигез корылган, балалар ныгыган, эш агачында алмалар тулып пешкән. Рәис Миннеханов бүгеннән ныклы адымнар белән тагын бер баскычка күтәрелә. Ул Саба районын тагын да матуррак, байрак итү өчен ирешелгәннәр белән канәгать булып калырга җыенмый. Үз алдына тагын да олырак максатлар, бурычлар куеп, план кора. Аның бөтен нәрсәдә эше бар. Ә ул эшләрне эшләргә янәшәсендә без Сабалылар бар.